Merhaba. Güzel. Evet, kime? Nice halleri? Evet. Bacakın. Evet çıklarım. Социаль хезмәткәрнең гадәти эш көне шулай башлана. Ләлә Әбүдәр кызы Сахаутдинова үз карамагында булган абый-апаларны өй рәтеннән йөреп, иң тәүдә аларның хәлләрен сораша. Ары таба инде төрле йомышларын үтәргә тотына. Тулы нагрузкага эшләгән ханым бүгенге көндә өлкән яшьтәге һәм сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән 15 кешене хезмәтләндерә. Аларга социаль көнкүреш, социаль хезмәт, социаль психологик төрләрдәге хезмәтләр күрсәтә. Аның һәрбер килүен көтеп алалар. İyi rahat anlaşılır. Son kütüp alamın da bırakma şimdi neden bağlara gideceğim de gün üzülüyor degende kirinde de sağımağımına da neden yazıvan demin de Ләлә апа белән күптән танышсызмы? 14'te 15'ten 14 babayım. yok 15'ten getir aldığından birinci oyakka operasyaslarga getir aldığından 15'nin Mart'ında doğurtuzak birge. Şundan beri birge indi Allah'a şükür. Nemende ağırış var nende narsa ko'tarib qo'ytirga kerak, аңа xushur indi. Бар гомерен балаларга белем бирүгә багышланган 91 яшьлек Фина Сәлих кызы да олыгайган көнендә бер үзе яши. Мөлаем ачык йөзле Ләлә ханым белән очрашып, аралашып тору аның өчен бер олы куаныч. Вакытында шалт итеп килеп керә, җылмая. Хәлне сорый, телефон ашада сорый. Нәрсә без үтенәбез любой вакытта китереп керә. Мин әле бик нык борчымаска да тырышам, аның борчулары бик күп булды бу арада. Ne bilsin, Feniye ve ardından da şaptı bir benim padrogam öldü. Ulanı koradı tozu. Biz onun üstünden kaynagat balam. Dursun'un etken vakitte, iktibarlı. Lele maladis ol. Var yürgedel göre. Onu varsa da yaratalar da. Kupten indi biz. Onun bilen kanta kıttat, Lele bilen. Rahmetten başka bir nerse de yok balakay. Boy vakit kıp tünne şakıl kile. Mine sul yağına kaybet. Benim için indi yılmayıp kilip kire. Üç gün mine kile taran kim bulmasa da kile. Rahmet. Mine yine tüketin. Bütün kişinin de Allah'ı söyleyeyim. No taşlamağına az için. Bütün kişinin yok benim. Һәр көнне үз карамагындагы кешеләрнең проблемаларын хәл итәргә туры килгәндә дә ягымлы, күтәренке күңелле булып калу әлбәттә җиңел түгелдер. Шуның өчен әлеге вазифада эшләп кенә булмый, яшәргә дә кирәк, дип белдерә Ләлә апа. Кешеләрне ярата белергә, аларның борчуын үз йөрәгең аша кичерергә, ярдәмгә мохтаҗлар турында көнен дә, төнен дә кайгыртырга тиеш буласың. Тәүдә Ләлә Әбүдәр кызы авыл хуҗалыгы өлкәсен сайласа да, үзенең асылын социаль хезмәткәр эшендә таба, һөнәр яшәү рәвешенә әверелә. Үземнең иптәшемнең әнисе шулай җирләрдә 4 елда җиде аны пастилдә карадым. Училищеда эшләйдем. Шуннан соң чыгып аны карадым да, шушы эш килеп чыккачтан шушы эшкә временно гына дип кергән идем. 23 yıl үтеп тә киткән. Рәхмәт әйтсәләр, үземә дә рәхәт була бит инде. Аларның кадамыш күңелләре булып китә торгандыр. Сезнең дә Күңел булып китә бит инде. Үземнең эштән үзем рәхәтлек алар рәхмәт әйтсә, миңа рәхәт була. Уңган, гаиләсен дә, тормышын да менә дигән итеп алып барган Ләлә Сахаутдинованы булдыклы хатын-кыз үрнәкле ана итеп тә беләләр. Тормыш юлдашы Фәнис Әхкәм улы белән 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүген инде алар үз тормышлары белән яши. Изгелек халыкны социаль хезмәтләндерү үзәгендә бүгенге көндә 32 социаль хезмәткәр эшли. Аларның карамагында бүген барлыгы 422 ярдәмгә мохтаҗ кеше. Ел башыннан алып үзәк хезмәткәрләре тарафыннан 21 меңнән артык төрле социаль хезмәт күрсәтелгән. Пандемия башлану белән әлеге һөнәр ияләренә тагы да җаваплы бурычлар өстәлде. Социаль хезмәткәрләр чит илләрдән, башка регионнардан кайткан гражданнарның үз изоляция режимын саклауны тикшереп рейдларда йөрде. Шулай ук 65-тән өлкәнрәк гражданнарның заявкалары буенча аларга азык-төлек, дарулар, башка кирәк-яракларны илтү эшендә башкаралар.
Хезмәтеннән ям табып, кешеләргә изгелек нуры чәчеп яшәгән социаль хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан тәбрикләп, җиңел булмаган эшләрендә уңышлар, исәнлек, саулык, бәхет телибез. Яхшылык җирдә ятып калмый диләр. Сезнең дә ярдәмгә мохтаҗларга күрсәткән изгелекләрегез үзегезгә савап булып әйләнеп кайтсын. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.